Исәнмесез, хөрмәтле укучылар! Татарча онлайн мәктәп кысаларында чираттагы физика дәресенә рәхим итегез. Бүген без сезнең белән сөйләшеп үтәрбез тизлек, вакыт, юл мәсьәләләре турында. Иң беренче чиратта билгеләп үтик, нәрсәнең дә булса хәрәкәт итү, итмәвен билгеләр өчен без аның бүтән җисемнәргә карата хәрәкәт итү, итмәвен күзәтәбез. Транспорт чараларының, кешеләрнең, самолетларның хәрәкәт итү, итмәвен билгелибез. Һәм алар үзара торышын үзгәртә икән, без аларны хәрәкәт итә дип әйтәбез. Җисемнең вакыт үтү белән башка җисемнәргә карата торышы үзгәрү механик хәрәкәт дип атала. Җисем бер урыннан икенче урынга күчкәндә ниндидер сызык буенча хәрәкәт итә. Бу сызыкны җисемнең хәрәкәт траекториясе дип атыйлар. Берникадәр вакыт аралыгында җисем хәрәкәт иткән траекторияның озынлыгы юл дип атала. Юлны инглиз телендәге S хәрефе белән билгелиләр. Юл физик зурлык һәм аны үлчәргә мөмкин. Әгәр җисем теләсә нинди тигез вакыт аралыгында бер үк төрле юл үтсә, мондый хәрәкәтне тигез хәрәкәт дип атыйлар. Ләкин әйтергә кирәк, безнең әйләнә-тирә дөньяда табигатьтә тигез хәрәкәт бик сирәк очрый. Хәтта мәсәлән, машинаның хәрәкәтен күз алдыбызга китерсәк тә, ул гадәттә я тизлеген җыя, арттыра, туктый, һәм шул рәвештә ул даими рәвештә үзенең тизлеген үзгәртеп тора. Шуңа күрә мондый хәрәкәт инде тигез тизлекле хәрәкәт булмый. Шулай ук мисалга китерә алабыз сәгать теленең хәрәкәтен. Ул хәрәкәт итә, туктый, хәрәкәт итә, туктый. Җисемнәрдә молекулаларның хәрәкәте шулай ук тигезсез хәрәкәт, алар бер-берсенә бәреләләр, хәрәкәтләренең тизлекләрен үзгәртәләр, юнәлешләрен үзгәртәләр, һәм булар барысы да тигезсез хәрәкәтнең мисаллары. Әгәр җисем тигез вакыт аралыгында төрле юллар үтсә, аның хәрәкәтен тигезсез хәрәкәт дип атыйлар. Ягъни мәсәлән, беренче секундта җисем күп юл үтә, аннары ул туктап тора, аннары аның тизлеге арта. Һәм без еш кына кайбер җисемнәрне тизрәк хәрәкәт итә, кайбер җисемнәрне акрынрак хәрәкәт итә дип әйтәбез. Физика фәнендә исә җисемнәрнең нинди тизлек белән хәрәкәт итүен билгеләүче физик зурлык булып, нәкъ менә шул тизлек тора. Тигез хәрәкәт итүче җисемнең тизлеге аның бер вакыт берәмлегендә күпме юл үткәнен күрсәтә. Ягъни тигез хәрәкәт итүче җисемнең тизлеген исәпләп табу өчен аның билгеле бер вакыт аралыгында күпме юл үткәнен алып, шушы юл озынлыгын инде шушы вакыт берәмлегенә бүлергә кирәк. Экраннарда сез тизлекне табу формуласын күзәтә аласыз, ягъни V тигез була S бүленгән T. Башкача әйтсәк, тигез хәрәкәт итүче җисемнең тизлеге юлның шул юлны үтү өчен киткән вакытка чагыштырмасына тигез. Тизлек сонча кыйммәтеннән тыш юнәлешкә дә ия. Һәм тизлекнең сонча кыйммәтен генә түгел, аның юнәлешен дә белергә кирәк булса, аны вектор зурлык дип атыйлар. Ягъни тизлек ул физик вектор зурлык. Кайбер физик зурлыкларның юнәлеше булмый. Алар сонча кыйммәтләре белән генә сыйфатлана. Булар вакыт, күләм, озынлык, алар скаляр зурлыклар. Әгәр җисемнең тизлеге юлның бер өлешендә бер төрле, икенче өлешендә икенче төрле була икән, андый хәрәкәтне тигезсез хәрәкәт дип атыйлар. Мондый хәрәкәтне тасвирлау өчен уртача тизлек дигән төшенчә кертелә. Тигезсез хәрәкәт вакытында җисемнең уртача тизлеген табу өчен үтелгән барлык юлны хәрәкәт итү вакытына бүләргә кирәк. Шунысын да искәртеп үтәм, тигез хәрәкәт вакытында гына юлның вакытка чагыштырмасы теләсә кайсы вакыт аралыгында даими була. Тигез хәрәкәт итүче җисемнең тизлеге һәм хәрәкәт итү вакыты билгеле булса, аның шушы вакыт эчендә күпме юл үткәнен исәпләп чыгарырга мөмкин. Моның өчен тизлекне вакытка тапкырлыйбыз. Җисемнең билгеле бер юлны нинди вакытта үткәнен исәпләп табырга кирәк булса, инде аның юлын тизлегенә бүләбез. Шул вакытта әгәр дә җисем тигезсез хәрәкәт итә икән, аның юлы уртача тизлекне аның хәрәкәт итү вакытына тапкырлаганга тигез. Бу очракта инде аның вакыты да ул үткән юлны аның уртача тизлегенә чагыштырмасына тигез. Ә инде тигез хәрәкәт итүче җисемнең билгеле бер юлны, билгеле бер тизлек белән нинди вакытта үтүен исәпләп чыгарырга кирәк булса, юлны тизлеккә бүләбез. Игътибар иткәнсездер, бу дәресебездә безнең шактый гына формулалар искә алынды. Мин сезгә бик киңәш итәм әлеге формулаларны үзегезгә аерым бер дәфтәрчеккә язып куярга һәм киләчәктә инде мәсьәләләр шишкәндә шушы дәфтәрчектән карап, даими рәвештә шушы формулаларны кулланып, аларны инде сез ятларсыз һәм дә ул сезнең исегездә яхшырак калыр. Дәресебезнең беренче өлешен әйдәгез шуның белән тәмамлыйк, практик өлешкә күчәбез.